Рәшитович. Хәерле Рамил Рәшитович, райондашлар, сезне кыскача гына 2023 елның шушы чорына кадәр Балтач районында булган пожарлар саны белән таныштырып китәсе килә иде. Агымдагы елның 26 апрель көнне районда 11 янгын очрагы теркәлде. Узган ел белән чагыштырганда бу 5 пожарга күбрәк. Үлүчеләр һәм зыян күрүчеләр Күбрәкме? Күбрәк. Күбрәк. 5 пожарга күбрәк икенче ел белән чагыштырганда. Теге ел Апрельдә шактый. Әйе. Апрель аенда шушы бер атнада гына 3 пожар булды. Инде аның күбесе, күбесе дип әйтим, икесе по заявлению керде, үзләре сүндерәләр, теге пожар пожарныйлар килеп җиткәнче үзләре су белән бераз сүндереп калалар. Ну, алар страховой случай алыр өчен, теге страховой акчасы алыр өчен алар да учетка ала диде. Шуның белән дә артып китә. Һәм башка үлүчеләр һәм зыян күрүчеләр әйтеп киткәнчә булмады инде, сөенечкә безнең. Һәм бу 2023 елның янгын чыгуның төп сәбәпләре булып инде ут белән саксыз эш итү, электр җиһазларын урнаштыру һәм файдалану кагыйдәләрен бозу, мич кагыйдәләрен һәм эксплуатациясен бозу. Инде бу өченче өченче сәбәпкә килгәндә, мунча мичләрен төтен чыгару трубаларына түбә һәм түшәм агач материалларын якын урнаштыру беренче чиратта булып тора. Менә еш була башлады мондый случайлар. Һәм инде безнең күбебездә хәзер теге тимер пичләре, мунчаларда да һәм сэндвич труба дип әйтәбез инде без аны, шундый трубалар куела. Бу трубалар безнең газ якканда әле күпмедер чыдый. Но моның температурасы теге утын белән яккан очракта, утын белән яккан очракта температура пичтә 1000-нән дә артып китә. Ә бу безнең сэндвич труба аңа рассчитан түгел ул. Ул безнең чисто вентиляция өчен генә каралган трубалар бу. Инде аның 3 бер 3-4 ел ягып була әле аны. Ничек нәрсә дисәң дә. Ну аннан соң аның эчендәге бөтен утеплителе коелып аска төшеп, ул безнең калай гына кала. Һәм бу калайдан инде жар биреп, шул түшәм һәм ниләрне шуннан кызып янгын чыгарга может. Күпчелек пожарлар менә хәзер шуннан китә башлады. Теге урнаштыруы да җайлы, сүз дә юк, кирпич өйгәнче. Но шундый куркынычлыгы бар менә. Һәм кызган мичтән утын көлен караусыз калдыру булды инде безнең ике случай районда. Һәм шулай ук исегезгә төшереп китәсем килә. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының 2023 елның 30 мартындагы 376 номерлы карары нигезендә агымдагы елның 17 апреленнән алып 10 маена кадәр Татарстан территориясендә янгынга каршы махсус режим кертелде. Әлеге режим вакытында учаклар Каты көнкүреш калдыклар, коры үлән һәм чүп-чар яндыру тыела. Инде бу режим барган вакытында безнең бер районда Тархан авылында коры чирәм януы теркәлде. Бу безнең район кешесе микән, анысын ачыклап ук бетереп булмый. Аны Казанда тора, монда Тархан авылында дача шикелле куллана бер өйне. Һәм чүп Ягу нигезендә инде чирәмгә ут каба. Кемдә яхшы булды? Моннан Валиев. Валиев Илһам дигән Казанда тора, монда шул җәйгә генә кайта инде. Прописка Казанда. Әйе, шулай менә бу җирлек башкармада да минус булып бара инде. Аларның эшләмәгәнләрен күрсәтә безнең постановление Кабинет министрында жилище 2023 дигән ни бар, сез аның нигезендә шулай халыкка аңлатып йөрергә тиеш инде пожар куркынычсызлыгын. Һәм бу кеше инде автоматически штрафка тартылды, 10 штраф салынды моңа. Махсус режим барган чагында янгын куркынычлы тәртипләрен бозган гражданнарга штрафлар саны безнең белгәнебезчә икеләтә арта. 24 статьяның беренче, беренче статьясы белән салынмый монда, икенче статьясы белән салына. Ул инде безнең гражданнарга 10 мең сумнан алып 20 мең сумга кадәр, вазиф затларга 30 меңнән алып 60 меңгә кадәр, юридик затларга 400 меңнән 800 сумга кадәр административ штраф салыначак. Инде мондый әйбер теркәлсә. Һәм инде Рамил Рәшитович, безнең тиздән җәйге сезон башлана. Елдагыча Балтачның өске урамнарында безнең бер проблема булып кала инде, ул гел бер проблема булып килә. Су җитми. Шулай ук гидрантларда су басымы кими башлый. Безнең пожар куркынычсызлыгы егетләре янгынны кыскача вакытында сүндерү өчен гидрантларда су басымы тиешлечә булса әйбәт була инде ул. Бу сорауны аерым контрольгә алсак, бик әйбәт булыр иде. Һәм дә инде җирлек башлыкларына шулай ук әйтеп китәсем килә, үзләренең һәрбер җирлек башлыгыннан былай килгәндә, һәрберегезнең территориягездә пожарный машиналары бар. Боларны инде бер кат тәртипләп, бер кат үзегез лично карап алсагыз бик әйбәт булыр иде. Кайсы берсендә шул ук әйтәм рукавалары да җитми. Бер рукава белән генә пожар сүндереп булмый. Анда арт ягында, например, сарай яна икән, анда ул 20 метр рукаваны анда хәтле сузып булмый. Кимендә, ким дигәндә икәү кирәк. Инде бу э, күбесенчә теге ерак авылларга кагыла. Кайсыбызның менә отдельный пост Шепия, кайсыбызның Яңгул отдельный посты покрывать итә территорияләрне. Алар Балтачтан янгын сүндерү машинасы килеп җиткәнче күпмедер тотып тора хотя бы. Ну шулай ук сезнең үзегезнең машиналар менә ул янгынны тотып кала алса, вакытында сүндерсәң әйбәтрәк була. Шуны әйтәсем килгән.